Лесен 17 ел буе төбәкләрдән килгән яшьләр белән эшлисез. Менә шушы вакыт аралыгында нинди тенденцияләр күзәтелә? Төбәкләрдән килгән яшьләр ничек үзгәрә, аларны тел белүләрендә нинди үзгәрешләрне, нинди дә булса күренәме, күзгә ташланган? Уңай тенденцияләр әз. Кызганыч, әмма дә ләкин алар чыннан да аз. Мин үзем шәхсән менә әлеге үзәктә 9 ел эшлим. Шуңа күрә мин 9 ел элек булган ниндидер формат белән таныш һәм бүгенге көндә булган балалар, яшьләрнең ана телен, туган телебезне белү дәрәҗәсе турында да әйтү мөмкинлегем бар, чөнки кызганыч, әмма дә ләкин татар телен белү дәрәҗәсе түбәнәя бара. Балаларның татар тарихын, татар традицияларын белү дәрәҗәсе түбәнәя бара. Яшьләрнең нинди дә булса проектларны, татар яшьләре өчен дип аталган чараларны оештыруда дәрәҗә үсә. Ягъни алар сыйфатлырак була бара, ниндидер заманча була бара, әмма дә ләкин шул ук тел белмәү һәм башка мәсьәләләр аркасында аларның сыйфаты турында сөйләү бераз гына авыррак. Кызганыч. Әмма дә ләкин чыннан да бүгенге көндә безнең проектларыбыз артты, аларга фәлән хәтле кеше йөри, дип без менә шуны ниндидер бер статистика китерә алабыз. Аннан кала уңай яклар турында да сөйләргә кирәк бит инде, шуңа күрә алар турында әйтми булдыра алмыйм. Иҗтимагый яшьләр оешмалары барлыкка килде. Чыннан да бүгенге көндә инде яшьләр генә түгел, балалар белән эшләү алымнары барлыкка килде. Ниндидер яңа проектлар, ниндидер яңа юнәлешләр. Без әкрен генә менә үзебезгә яшь татар лидерларын, яшь татар иҗтимагый оешма вәкилләрен инде кичекнәдән әзерли башладык. Бу миңа калса безнең плюс. Тенденцияларга килгәндә, алар белән яшьләр арасында мөхәмәлә һаман шундый ук ниндидер авыр аңлашылмаучылыклар бар. Югары буын олы буын вәкилләре белән яшьләр арасында ниндидер аңлашылмаучылыклар бар. Һәм алар бигрәк тә ниндидер булса проектларны тормышка ашырганда үзен сиздерә. Ни өчен мин моны бар дип әйтәм, чөнки яшьләр безгә килеп чыннан да менә шулайрак булды, тигеләйрәк булды дип сөйләр, шуңа күрә без моны күзәтәбез. Тулаем алганда кызганыч, татар мөхитендә хәлләр яхшыдан түгел. Нинди дә булса, мәсәлән, регионнарны әйтү. Яхшы яктанмы? Яхшы регионнарны мин сезгә санап китә алам һәм аларның саны бехисап. 20ләп. Бәлки бу күпмедер дәрәҗәдә арттыру булыр, әмма дә ләкин, мәсәлән, безнең күз алдында менә барлыкка килеп үскән, киңәйгән, яңа проектлар барлыкка китергән яшьләр оешмалары бар. Мисал өчен шул Екатеринбургтагы Яшен, Удмуртия Республикасындагы Иман яшьләр берлеге, Санкт-Петербург яшьләре, Самара яшьләре, бер ара Тольяттидагы татар яшьләре бик актив гына булып алдылар, ләкин кызганыч, аларның лидерлары Татарстанга күчеп китеп, өйләнеп, бүгенге көндә алар менә яңадан тора башладылар. Аннан калам актив төбәкләрне санаганда Әстерхан, Сарытау, бер ара Чиләбе яшьләре шулай ук менә калкып алдылар, ләкин бүгенге көндә кызганыч, андый ук актив түгелләр. Мәскәү, Башкортстан, аларны атамый мөмкин түгел. Пассив регионнарда бар. Алар һәр вакыт аларның килү мөмкинлекләре дә юк, аларның проектлары да аз, андый төбәкләр дә бар, һәм ләкин алар актив булган төбәкләрдән күбрәк. Менә тел белү буенча чит Татарстаннан читтә кайсы регионнарга атап әйтеп була, кайда телне саклыйлар? Самара. Бу нигездә татар мәктәпләре булган төбәкләр. Менә татар мәктәпләрен безгә бит инде ничек? Безгә балалар я булмаса яшьләр ниндидер оешмалар аша, мәктәпләр аша, татар иҗтимагый үзәкләре аша, автономиялар аша килә. Шуңа күрә күпмедер дәрәҗәдә әзерлекле яшьләр килә дип әйтә алабыз. Шуңа күрә инде билгеле Мәскәү татар яшьләре телне бик яхшы беләләр, чөнки Татарстаннан күчеп киткән егетләр, кызлар бик күп. Түбән Новгород мишар акценты белән булса да, менә дигән итеп Чуашстан яшьләре мәсәлән рәхәтләнеп татар телендә сөйләшәләр. Менә шул ук мин атап үткән мәсәлән шул ук Әстерхан өлкәсендә
Аларның теле башка, шуңа күрә алар никтер күпмедер дәрәҗәдә туган телләрендә сөйләшергә дә оялган моментлар була. Пермь крайына мәсәлән бардадан яшьләр менә дигән итеп татарча сөйләшә, ә Пермьнең үзеннән шәһәреннән начар сөйләшәләр, белмиләр. Себердә ничегрәк? Себердә гомумән башка төрле, чөнки Себердә бит әле Себер татар теле бар дигән шундый аерым бер ситуация вазгыять, шуңа күрә Себердә татар телен белгән яшьләр бар, мәсәлән, шул ук Төмәндә, Красноярскидан менә безгә, мәсәлән, татар авылларыннан килгән яшьләр рәхәтләндертеп, сурына ачып татар телен сөйләшә торган егет-кызларыбыз бар, ләкин алар белән бергә үк бер делегация составында килгән кешеләр, мәсәлән, гомумән ул телне белмәскә мөмкин. Шуңа күрә ниндер теге бар ул төбәге белән татар телен белүчеләр, өйрәнүчеләр. Ләкин мин моны нигездә татар мәктәпләре булуга бәйлим. Кайда мәктәптән алып билгеле бер ел, ничәдер ел дәврендә татар телен өйрәнәләр, анда билгеле тел бар. Я булмаса гаиләдә, ләкин мин гаиләгә генә татар телен кайтарып калдырасым килми. Чөнки бу дөрес булмас иде, бу система түгел. Өйдә сөйләшкән татар теле ул, әйе билгеле гаиләдә балага татар телен өйрәтергә тиешләр, без тиешбез аны. Безнең әти-әниләр дә тиеш, без дә тиеш, бездән соң киләсе буын да тиеш. Ләкин бу система. Без билгеле бер татар гаиләсенә барып, ни өчен сез татарча сөйләшмисез дип, аларга шелтә белдерә алмыйбыз. Ә татар мәктәпләре Татарстанда һәрбер районда булырга тиеш. Аннан татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә татар мәктәбе булырга тиеш. Татар мәктәбе генә түгел, татар балалар бакчасы да булырга тиеш. Бу минем шәхси фикерем. Менә Татарстанга сезнең оешмага башка оешмаларга килеп инде яшьләр, һәм аларның күпмедер өлеше татарча белми. Менә сез ничек уйлыйсыз, һәм алар татарча белми дип чаралар үзәтүдә рус телендә. Моны тәнкыйтьләүчеләр дә бар, шул вакытта алар без аларның битен аңларга тиешлеген дә таныйбыз. Нишләргә кирәк, ничек уйлыйсыз? Алтын урталыкны сакларга. Менә күз алдыгызга китерәс, мин моны үземнең шәхси практикамнан чыгып әйтәм. Мин беренче мәртәбә татар яшьләре көннәренә делегат булып килеп катнашканнан соң, ул вакытта әле ул Борис Полевой теплоходында үтәдер. Яшьләрнең күпмедер процент татарча гомумән аңламый. Ә бөтен программа татар телендә бара. Ә булар аңламый. Менә артка җыелышкан алар шаулый, гыжли һәм алар аңламый. Мин аларны җыеп татар теленнән русчага тәрҗемә итә башладым. Билгеле, миңа күпмедер дәрәҗәдә нигә кирәк ул, булар бит инде татар яшьләре көннәренә килгән. Димәк, алар татар телен белә торган яшьләр булырга тиеш дип тә караучы кешеләр булды. Аннан соң мин Идел яшьләр үзәгендә эшли башладым һәм әлеге яшьләр белән активрак языша башладык, аралаша башладык, бер кем беләндер дуслаша башлыйсың. Дус булгач, аңа ничектер башкача якынрак итеп карыйсы килә, шуңа күрә мин аларга чыннан да менә шулай карый башладым. Һәм хәтта бүгенге көндә Идел яшьләр үзәгендә дә ул проблема бар. Ягъни без аны аңлап, күпмедер дәрәҗәдә программаны тигезмәне, әгәр дә аңламый торган кешеләр булса, сез русчага тәрҗемә итеп куегыз инде дип тә хәтта куйгалыйбыз, безне олалар аңламый. Ник соң сез менә татарча гына үткәрмисез дисез. Ярый, хәзер бу ситуациягә башка яктан килеп карыйк. Татар чараларын оештыра торган кешеләр кемнәр алар? Булар софт татар телендә интернет ашагына диванда утырып комментарий яза торган егет-кызлар түгел. Бөтен эшләгән эшкә генә ниндер претензия белдерә торган кешеләр түгел. Бу менә мин бүген фәлән төбәктә тотам да менә шушындый проект эшлим, үзем кебек менә шундый ук фикерле яшьләрне үз яныма җыям да, туплыйм да, менә шундый проект эшлим, әмма ләкин кызганыч мин татар телен белмим дигән яшьләр дә бар. Аларны нишләргә? Татар яшьләре көннәренә һәм башка безнең проектларга кертмәскәме? Я булмаса аларга нинди таләп куяргамы? Менә син татар телен өйрәнмичә, син безнең оешма үткәрә торган ниндидер чараларга йөрмисең. Безнең хәтта алай итеп тә караганыбыз булды. Нәтиҗәсе, уш китмәлек зур, әйе, менә без бөтен кешене татар теленә өйрәттек дигән нәтиҗә юк. Чөнки кеше иҗтимагый тормышка килә, ничәдер ел эшли, үз өлешен кертә һәм аннан чыгып китәргә, читләшергә мөмкин.
Ya bulmasa kalırga mümkün. Bizning mesela Vladimir ülkesinde yaşauşu mukaddes bugungi kunda telefondan faqat tatarcha gana söyleşe. Ege ona küpmüdür derecede ağır. Onu öğrene. Ol nindir fikrin jetkirgençi bek uzak oylay, çünkü o sözlerini kuramsın isine düşüre turgandır. Lakin ol mesela öğrene. O söyley. Lakin şuluk mesela interview biriga bir yigitni qizni tutam desang, onlar için qalbirawlari gilmene qo'rqib, "Oppa, men bit tatarcha 100% söyley almayım" deb hatta qo'rqib chiqib keta turgan yoshlar da bor. Şuna ko'ra menda oltin o'rtalikni saqlarga kerak. 50 yilda tatarcha ham ruscha programma yasao turunda aytmayman. Yoshlarda qiziqishni uyatirga tirishu. Gerçi bu qiziqishni uyatib bek og'ir. Bekrakda bugungi kunda tatar tili bekrakda tübeklarda umuman kerak bo'lmagan zamonda ham aytamiz mene realitet qarayıq, hatta Tatarstanda bütün жерде әле безнең татар теле кирәк дип карамыйлар бит. Барлык оешмаларда һәм барлык үткәрелә торган чаралар вакытында да. Мен мәсәлән үзем инде булса концертка я булмасам зур чарага барып кергәндә, менә минем 50-ге 50 татарча һәм русча сүзләр ишетәсем килә, ләкин мин аны ишетә алмыйм. Шуңа күрә монда да менә шундый индер алтын урталыкка омтылыш булырга тиеш. Татар телен куллану даирәсе Киңәйергә тиеш. Аны киңәйтер өчен без бүгенге көндә Татарстанда андый даирәне булдырырга тиешбез. Бездә бит мәсәлән андый таләп юк, әгәр дә син татарча белмисең икән, син дәүләт эшендә эшли алмыйсың дигән. Ул язылган канунда ул бар, ләкин ул бит реаль тормышта ул бит юк. Хәтта нинди булса комментарий эзләгәндә дә шул журналистлар бер үк кешеләргә мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. Татарча комментарий алыр өчен генә дә. Менә шушындый куллану даирәсе булмаган вакытта без мәсәлән яшьләргә рәхәтләнеп шушындый бер таләп куйырык. Сез татар телен белмичә безнең чараларга килә алмыйсыз. Яшьләрнең бит инде күбесе менә шул Казанга күченеп кайталар. Алар балаларыбыз туса балалар татарча белер дигән менә шушындый ниндер якты идеялар белән йөриләр. Ләкин ул бит чынлыкта реаль тормышта ул бит 100% түгел. Ул гомумән юк димим мин. Ул бар, ләкин аны бит куллану даирәсе бик киң түгел. Ул бит кичкенә. Мин мәсәлән үзем шәхси гаиләдә менә шу проблема бар безнең. Минем ирем Тула өлкәсеннән күченеп кайтты монда. Ни өчен дигәндә, безнең кем кая күченергә тиеш дигән сорау тугач, минем соңгы русча әйткәндә козырь, не балалар тугач, алар бит татар телендә белем алырга тиеш дигәч, ул монда күченеп кайтты. Ләкин ул шулай ук белем бирү өлкәсендә эшли, ләкин ул бүгенге көндә татар теленең куллану даирәсе нинди дигән сорауны куя миңа. Һәм мин аңа җавап бирергә тиешмен. Ә мин аңа җавап бирә алмыйм. Чөнки ул канун язылганча, конституциядә язылганча түгел. Нишләргә кирәк? Үзебезгә үзгәрергә. Сез бит инде үзгәрә алмыйсыз. Юк, үзебезгә менә күпмедер дәрәҗәдә беренчедән карашны формалаштырып була. Любой теләсәң инде фикергә күпмедер дәрәҗәдә ниндер тиге русча әйткәндә коррективлар кертеп була. Шуңа күрә безгә дә Татарстан буларак монда тиге без 100% менә мин мәсәлән күз алдыма китерә алмыйм. Мәсәлән, мин 50 яшьләр үзәгеннән картаеп китеп 1-2 елдан мәсәлән уйнап әйттем син. Татар телен гомумән белмәүче, ләкин үзләрен мин татар дип йөрүче яшьләр килә дә, менә аларга ничек итеп чара оештырырга дигән сорау куйсагыз бүген минем алдыма, мин аңа җавап бирә алмаячакмын. Мин аны күз алдыма китерә алмыйм. Менә без мәсәлән алар шулай күбрәк килә дип бөтен чараларны рус теленә күчереп без бу яшьләр җыела торган шушындый чараларны да тулысынча русчага әйләндереп бетермәбез микән соң киләчәк? Аны куркыныч бар. Билгеле. Ләкин бу инде менә шушы оешмаларның әлеге татар яшьләре белән эшли торган оешмаларның үзләреннән тора иң беренче чиратта, бездән тора. Мин әйтәм, мин мәсәлән андыйны күз алдыма китерә алмыйм. Менә идел оештырган шул балалар лагеренә киләләр дә, әйдәманнар мәсәлән татарча сөйләшми. Я булмаса татар яшьләре көннәренә килде, анда программа тулайым 100% урысча булсын ди. Мин андыйны күз алдыма китерәм. Мин
татар телен белмичә килгән, ниндер төбәктән килгән, русча гына сөйләшә торган кешеләрне күргәнем бар. Алар белән эшлибез бүгенге көндә. Шуңа күрә аны күз алдыма китерү миңа җиңел. Ләкин ул кешедә дә менә татарлыкка мәхәббәт уятып була. 100% русча программа эшләүне юк. Юк һәм юк. Менә ничек үсеп менә бу сез әйттегез бит куллану даирәсе кичкенә дип. Моны мәсәлән ни рәвешчә, мәсәлән, без сезнең уйлаганыгыз бармы? Республика күләмендә менә мәсәлән ничектер бәя биреп булар иде микән? Оешмаларда татар теленең кулланышы Булыр иде. Ни өчен юк? Безнең бик күп дәүләт программалары бар. Татар телен, туган телне һәм Татарстанда яшәүче халыкларның телләрен саклау программалары. Программа национальной идентичности. Һәм башка программалар. Әни өчен мәсәлән зур ниендә булса бер коллегия шундай җыен алышып, Татарстанда 2 дәүләт телен куллану даирәсе һәм аның күләме нинди дәрәҗәдә дигән сорауны зур югарыда куймаска. Алай булган очракта миңа калса гомумән татар теленә игътибар гына түгел, аңа хөрмәт тә бер артыр иде. Дәүләт структуралары тарафыннан да, анда эшләүчеләр тарафыннан да һәм анда эшләргә килүче кешеләр тарафыннан да. Ягъни алар килгәндә үк, Татарстанда бит әле 2 дәүләт теле, шуңа күрә әгәр дә мин аны 100% белмим микән, татар һәм рус телләрен, димәк мин аларны өйрәнергә тиеш дигән инде булса бер фикер туры иде. Моны зур югарылыкта, чыннан да бу сорауны куеп, моны конкрет эшләүче структураларга бирергә кирәк. Кулланасызмы? Ни күләмдә һәм аның сыйфаты. Аны бит әле тәрҗемә иттем белән генә түгел. Бит әле дөрес тәрҗемә иттем дигән башка ягы да бар. Менә бу башкарак темага иде, без моны еш күзәтәбез. Нинди генә регион, бөтен регионнарда түгелдер бәлки, татарлар булган җирләрдә бер генә оешма булып эшләмиләр, берничә оешма, һәм алар үзара ничектер конфликтка килеп, кызгышып яшиләр. Бу нәрсә белән бәйле? Гәрчә алай дисәк, без менә һәрвакыт менә без татарлар фәлән дигән дип йөргә яратабыз, ләкин башка милләтләр арасында да ул бар. Мин моны аклау рәвешендәме, шуңа гына күрәм, татарлар бит инде элек-электән кәсеп иткән, саткан, сатып җибәргән халык, сатып алган халык. Шуңа күрә менә шушы конкуренция ул һәрвакыт безнең канда бар. Менә кемдер эшен ничек мин эшләмим. Чинде ул эшләгәнне мин эшли алмыйм. Әгәр дә аны бит менә гади генә татар авылыннан да күреп була. Бер кеше йортны торгыза башласа, бөтен авыл халкының йортлары биек була башлый, матур була башлый, яңара. Шуңа күрә бәлки моннан минус кына эзләргә кирәк түгелдер. Бу бит әле күпмедер дәрәҗәдә менә шушы конкуренция хисабына безнең эшләү сыйфаты дигән әйбер дә бар бит. Сыйфатны арттырамы, бу юкмы? Күпмедер дәрәҗәдә әйе. Ләкин менә шушы ызгыш талашлар кызганыч күп очракта алар чынлап та менә күңеле белән бирелеп эшли торган кешенең бик күп энергиясын, көчен ала торган әйбер дә бит әле. Үзара яңадан дошманлашып, аралашмастай итеп менә бер куя торган шундый бер киртә. Ул киртәне менә җимереп алга таба китә белергә дә кирәк. Чөнки күп очракта менә күп кенә оешмалар нәкъ менә шушының аркасында менә сез фәләннәргә ул хәтта менә безнең эштә дә сизелә. Татар яшьләре көннәренә мин кимендә 2-3 төбәктән ел саен менә шундый шалтырату телефоннан сөйләшергә туры килә. Кешеләр шалтыратып, менә сез фәләнне чакыргансыз, әник безгә җибәрмәдегез. Без аларга гади генә шул сорау бирәбез. Сез татар яшьләр белән эшлисезме? Әйе, безнең яшьләр бар. Без ул турыда ничек белергә тиеш? Җибәрегез безгә электрон адресларыгызны, рәхим итеп. Без сезне дә рассылкага кертәбез. Ләкин алар я килмичә кала, я килгән очракта да хәтта менә мәсәлән фәлән төбәк чыгыш ясый икән, алар хәтта кул чапмаска мөмкин. Ул хәтта яшьләрдә дә бар бүгенге көндә. Һәм менә монысы минус. Нәрсә бүлешәләр соң алар анда? Ул төбәкләрдә. Ул менә опять-таки ул төбәккә чыкмыйча, алар белән аралашмыйча, андагы җирлекне күрмичә әйтү бик кыен.
Biz менә соңгы елларда Аллага шөкер әзенә чыгып йөри башладык диге. Алар нинди биналарда утыра икән, кайда үз чараларын уздыра икән, күпме активистлары бар икән дигән сорауларга да җавап йөзенә менә чыгып йөри башлагач, аның җаваплары әкрен генә табыла башлый. Бу гади генә менә көнчелек дә бар әле анда. Менә фәләнгә биргәннәр, миңа да бирергә тиешләр. Ә син барып анда нишләгән? Бер нәрсә эшләмәгән. Ә ник сиңа бирелергә тиеш? Ну, мин дә фәләндә яшәүче татар бит, шуңа күрә бирелергә тиеш. Менә шундый ниндидер примитив уйлау дәрәҗәсе һәм кызганыч, менә шундый ниндидер тарткалашу бездә ни өчендер, мәсәлән, фәлән чара оештырган, ә мин бу юнәлештә түгел, башка юнәлештә чара оештырам дигән фикерләү юк. Татар яшьләре өчен узган, мин дә татар яшьләре өчен уздырам. Уздыр балалар өчен, уздыр олалар өчен, уздыр, белмим анда, укый торган яшьләр өчен, югары белем ала торган яшьләр өчен. Җыелыгыз башка тематика буенча. Эш биткәнме соңгы? Эш битмәгән, темалар бетмәгән, проектлар эшләнмәгән, эшләр әле шуның хәтле күп. Ләкин аңа игътибар бирүче юк. Ә менә татар фестивальләре, татар җыр бию түгәрәкләре ачу бездә шәп. Аннан кала әле безнең икенче тагы бер шәп ягыбыз татар халык ашлары пешерү. Җыйналышып җырлау, алары да кирәк. Алары да бик кирәкле эш ул. Ләкин миңа калса, анда менә мин аларның әзгенә форматын үзгәрттерим. Мәсәлән, татар халык ашлары җыеннарына мин анда олы яшьтәге апаларны түгел, кечкенә кызларны шушында кертеп җибәрәм. Кечкенәдән татар ашларын пешерергә өйрәнсеннәр өчен. Оныкларын алып килсеннәр, алар шунда. Яшь киленнәрне җыйсыннар, алар шунда. Менә ансы инде башка. Я булмаса шигърият кичәләре. Анда яшьтәге әби апалар гына утырмасын иде һәм проформа өчен генә ике бала татарча шигырь ятланган ике шигырьне генә сөйләмәсен иде. Анда күбрәк балалар катнашсын иде. Анда татар китаплары таратсыннар иде. Менә ничектер теге форматын әз генә үзгәртеп тә аны бит яңартып җибәреп була. Гәрчә алар барысы да күптәннән уздырыла торган, оештырыла торган чаралар булса да. Biz mesela tutar edebiyatını kararsak, bizden küçük yazıcılar çıkan bitinde bütün Төбәкләрдән çıkan, Ахали Тахлаштан da başkaları da küçük isimler sanarga bula bitinde. Siz nişe bilsiniz? Hazırki төбәкләр şuşunday ediplerini bizge bir seletten yaşlar arasından çıkacak mı? Her halde андай sonda түгел. Бәлки булыр. Мин гомумән менә язучылык сәләте турында сөйләгәндә, мин артык сүз әйтергә дә куркам, менә өчен дигәндә без үзебез дә яшь татар язучылар белән эшлибез, ләкин аларның күңелләре шуның хәтле нечкә, шуңа күрә хәзер юк килмиләр диярмен дә, чынында килмәсләр кебек. Ә бәлки анда менә кемдә әле язып, иҗат итеп үсеп ятадыр. Ә без аны белмибездер бүгенге көндә. Алар бардыр, ләкин аларның күбесе менә тагын бер кабатлап әйтим, татар мәктәпләре булган, татар авыллары булган гаиләле менә шундый мөхиттә бардыр алар. Хәтта аларның барлыгына ышанасы килә. Теге менә ничектер үз-үземне ышандырасым килә, алар бар бит әле бүген дип. Чөнки безнең менә шулык мәсәлән Идел макшарлагына Свердлов өлкәсеннән, Томскидан килеп катнашкан егет-кызлар булды. Һәм шулай ук безнең хәтта менә безнең положение буенча без татар телендә язган егет-кызларны да кабул итәбез әле конкурска. Татарлар турында русча язабыз дип менә шундый эшләр килде, ләкин без аларны алмадык. Кабул итмәдек конкурска. Шуңа күрә андыйлар да бар. Алар да кирәктер безгә, ләкин аның бит әле тагы бер мәсьәләсе бар. Язу белән язуның да аермасы бар бит. Кемдер мәсәлән миңа хәзер бүген каршы чыгып, син бит инде яшь кеше, яшьләр белән эшлисең, менә шәһәрдә туып үскән менә дигән егет-кызлар да бар. Бар, алары да бар. Ләкин бит безнең бүгенге көндә алар күпме соң? Аларның саны күпме? Һәм алар иҗат итә торган әсәрләрнең сыйфаты нинди дәрәҗәдә? Алар сез әйткән язучылар белән аларның иҗатын бүген чагыштырып буламы?
яисә аны гомумән чагыштыру кирәк түгелме, чөнки заман үзгәрә, вазгыять үзгәрә, һәм татар теленең кирәклеге дә элекке кебекме соң? Шуңа күрә бу ниндидер бик зур глобаль, хәтта кай вакыт җавап биреп бетерә алмастай сораулар, ләкин алар бар дигәнгә минем ышанасым килә. Менә бу төбәкләрдәге татар яшьләрен оешмаларын санын арттыру, аларны активлаштыру өчен эшләргә кирәк. Күбрәк чаралар оештырырга. Күбрәк Татарстанда да, анда чыгып эшләргә кирәк. Чөнки аларны Казан, менә без бит инде күпме генә чаралар оештырсак та, аларның саны бүгенге көндә күп димәс идем татар чараларына. Ләкин безнең дә бит инде менә билгеле бер кеше саны бар, фәлән хәтле көн генә бар. Без бит андагы бөтен баланы, андагы бөтен яшьләрне катнаштыра алмыйбыз монда. Мәсәлән, без былтыр Әстерханда булып кайтканда, татар балалар лидер мәктәбен оештырдылар. Әстерхан янында татар авыллары бар. Без андагы балаларны күреп, без гел шаккаттык. Мәктәп никсен алар килми? Ну, урын җитми биттеләр. Квотаны бирмисез биттеләр. Димәк, алар анда бар. Но беренчедән монда Казанда уза торган чараларның санын арттыру бер булса, анда чыгып эшләргә кирәк. Без аларны һәр вакыт Казанга гына йөреп, монда гына билгеле без уен көлкесендә программага кертәбез. Нинди булса экскурсиялар, Казан буйлап йөрәләр, ләкин монда бит гомумән татар тормышының төбе нигезе, асылы аның монда Казанда бара. Ничек кенә булмасын. Шуңа күрә монда ниндидер теге яңа фикерләр туа, фикер каршылыгы бар монда, яңа проектларның ниндидер идеялары монда туа. Ләкин анда кайтып, андагы проектларны да тагында киңрәк җәелдерергә һәм аңа ниндидер яңа сулыш кертер өчен миңа калса анда чыгып эшләргә дә кирәк. Бәлки шул очракта безнең сыйфат яңа үсәр. Төбәкләрдәге менә татар матбугаты турында нәрсә әйтергә? Җитәрлек түгелме? Билгеле, ул җитәрлек түгел. Безнең хәтта Татарстанда кай вакытны телевизорны кабызганда, кабельный телевидениедә утырганда, 2 татар каналы булсын да инде кылганнары. Кемне генә, нәрсәне генә карамыйбыз бит без. Нәрсә генә укымыйбыз. Ләкин ул татар матбугаты да бит нигездә бүгенге көндә регионнарда басма вариантта, кагаз вариантта сакланып калган. Аларны кем укый? Кем укый соң аларны? Мәсәлән, мин сезгә әйтә алам, былтыр Әстерханнан Идел газетасының баш мөхәррире Динара Межитова безгә менә шу чара турында язылган газеталарны җибәрде. Әстерхан балалары ачтылар да, "О, тут про нас написано" ди. Ну, димәк бит ул аны өйдә алдыртмый һәм укымый. Менә сезгә җавап. Нигә алай? Нигә алай? Бу сорауны инде журналистларның үзләреннән бирергә кирәк. Алар монда белгечләр. Нигә алай? Беренчедән балалар бүгенге көндә барысы да гаджетларда. Алар телефонда, алар планшетларда, смартфоннарда. Һәм аларның шундый ук заманча ниндидер яңалыклар укыйсы килә. Һәм бу нормаль бер. Әгәр дә баланың әле кичкенә бала чагында мультик утырып карый торган вакытында без аңа татарча мультиклар тәкъдим итәргә тиеш булсак, нинди булса татарча уенчыклар, татарча китаплар тәкъдим итәргә тиеш булсак, ул үсә төшкәч, димәк, без аларга, үзебезнең балаларга татарча ниндидер эквивалент уйлап табырга тиеш, ниндидер мәгълүмат тапшыруның яңа формаларын. Димәк, аларны электрон вариантка күчерергә кирәк. Аларны заманча итәргә кирәк. Бүгенге көндә менә хәтта менә хәзер үк шул Instagram булсын, башка социаль челтәрләр булсын, кешеләр хәтта ул постларны укымый. Мин шуңа игътибар иткәнем бар. Менә минем, мәсәлән, берәр нәрсә эләсен икән, әгәр дә аның тексты артык озын була икән, кеше аны укып тормый. Аңа алай куя да дәлше китә. Бәлки күптән түгел менә бер шундый безнең заманның тасвирлый торган бер мисал китерделәр. 3 яшьлек балага китап бүләк иткәннәр. Пушкинның «Золотые рыбки» китабын. Һәм бу китап целлофан пакет эчендә булган. Тиге мотор,
зур форматта 3 яшьлек бала. Уланы алганда 2 бармагы белән зурайтады теге балыкны. Карыйсы килә. Ул китапны ачып укырга кирәклеге турында белми. Уланы зурайтып карый белә, китап укый белми. Билгеле белми. Ни өчен шулай? Чөнки замана шундый. Татар яшьләренә нинди сүз әйтер идегез? Татар яшьләренә минем әйтәсе килгән сүзем беренчедән татар телен өйрәнегез. Ничек кенә булмасын, бу безнең тарих, бу безнең чыгышыбыз, бу безнең асылыбыз, ә үз асылыңнан бер кайда китеп булмый. Ул инде кан белән салынган һәм аннан бер кайда китеш юк. Һәм татар гаиләләре төзегез. Чөнки безнең башка үз милләтебезне саклауның башка формасы кызганыч бүгенге көндә юк. Без татар гаиләләре төзегән очракта гына әле киләсе буында татар теле һәм башка ниндер үзебезнең татарлыгыбыз сакланар дигән шундый мөмкинлек булачак. Алай булмаган очракта кызганыч. Тагын бер әйберсезен калган, менә кешенең татарча белмәве, татар телен белмәве ул әле татар түгел дигән сүз түгел, аның милләтенең күрсәткече түгел дигән фикер идегез. Сезнең фикерегезчә кешенең милләтенең күрсәткече ул нәрсә? Татарлыгының күрсәткече нәрсә? Менә мин инде яшьләр үзәгенең директоры булмаса, мин сезгә башка төрле җавап биргән булыр идем. Менә гади, урысча әйткәндә, с обывательской точки зрения. Татар ул оныклары татар булган кеше. Бу беренчедән. Мин бүген татар телен беләм дә, мин татар дип әле горурланып йөрү, күкрәк кагу ул бер нәрсә дә китерми. Һәм шул ук вакытта мин татар дип татар телен белмичә һәм башка ниндер менә мөхиттә тәрбияләнеп үскән егет кызларыбыз да бар бит безнең. Һәм алар билгеле бер күләмдәге процент татар яшьләренең бүгенге көндә. Телне белмәүче яшьләр дә бар. Телне саклауның факторлары бик күп, ләкин мин татар дип әйткән кеше, димәк, ул инде күпмедер дәрәҗәдә үзенең татарлыгы белән горурлана торган кеше. Моны әйтергә курыкмый торган кеше. Һәм башкаларга мин 1000 елдан артык тарихы булган татарларның бер вәкиле дип үзен атаучы кеше. Әгәр дә ул моны әйтә икән, димәк, без инде аны үз яныбызга алырга тиешбез. Ләкин шул ук вакытта аны шул килешкенә калдыру түгел, аңа ниндер үсеш перспективалары бирергә тиешбез. Тел, тарих, дин, традицияләр, гореф-гадәтләр, безнең мәдәният, әдәбият һәм башкалар. Телне белмәү күрсәткеч түгел, сезнеңчә? Минемчә, ул күрсәткеч. Ләкин мин эшли торган яшьләр, мин эшли торган аудиторияны истә тотып, мин менә хәзер ул күрсәткеч түгел дип әйтермен дә, алар Ләйсән апа фәлән дип әйтте, шуңа күрә мин татар телен өйрәнмичә дә, әле Иделнең фәлән хәтле проектына килермен дип, кул төшереп утыручылар да булыр дип куркам, шуңа күрә алай дип әйтмим. Минем өчен иң беренче чиратта кеше үзен татар дип танырга тиеш. Менә шул очракта ул татар. Тел, менә мин татар дип атаганнан соң икенче килә торган менә шундый баскыч. Кемдер аңа менәргә мөмкин, кемдер менмәскә мөмкин. Кемдер шунда ук аста калырга мөмкин. Әмма без аны кире кагырга тиеш. Юк. Чөнки без аны кире каксак, без менә шушында ук басып калачакбыз. Без менә шу икенче баскычтан югары үрмәлеп китә алмаячакбыз. Безнең бит әле үсәсе килә.